менә монда килгәндә дә шундый уйланып килдем, дулкынланып, шундый горурланып, сәләт хәрәкәтенә 25 елдан артык бит инде менә 25 елдан артык мин сәләт хәрәкәте белән бергә сулыйм, бергә янам, бергә киям. Ой, медиа билет форумда шундый медиа атмосфера. Көп блогерлар, копирайтерлар, сторисмейкер, операторлар. Хамаларны барысында бер мақсат берләштерә. Ул да булса катнашучыларга медиа юнәлешендә үз белемнәрен җиткерү. Я так рада, что я могу дать какую-то пользу, частичку себя Салькэшем. И я рада, что Салят создает такую площадку, где спикеры, специалисты определенных сфер могут поделиться с ребятами, а ребята могут получить эту пользу. Благодаря Саляту происходит эта обратная связь, химия. Минем өчен Салят беренче чиратта ул команда. Һәм мин быел башка рольдә килсәм дә, барыбер мин монда ничек Салятның һәм бу форумның ничек оешканын беләм, һәм команда туплау ул иң мөһиме. Монда килгәч тә мин менә көнләшеп карыйм мондагы балаларга, яшүсмерләргә, алар шул кадәр бәхетле. Аларында шундый иҗади, киң кырлы, мәхәббәтле, татар җанлы. Надо сделать так, чтобы дети не стеснялись своего языка, чтобы они прямо разговаривали на улице, на своем родном языке. Это очень важно. Саләткә рәхмәт, чөнки ул шундый мөмкинлекләр тудыра. Син үзеңнең тәҗрибәң белән кем беләндер бүлешә аласың.